Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Ne hikmetlerinde ol kurasın, konga sınırın yaşında bizim eti frontta olgan bizinde. Doğuşak bağlar da biz 7 aylık kızdık, onun kan damarlarını biz de bulganбыз. Biz de Atakkaga barganбыз anın bilen birge. Anın birge ambarazor kaplarga to'g'ri kelganlar deb o'ylayman qara xilda. Chunki bo'lajak bağlarda buluşkan etinin. Etimiz, anibizga kelsak, mana animiz endi bizning Giroy ana, Gulzeynep İbrahim kızı. Etimiz endi Ahmet Safa Mustafa oğlu. Ул әтейбіз турында бір-екі жүмле айтып кетесім келе мына соғыс шырындағы батырлығы турында. Ул өзі 1920 жылының 1 октябрьнде туған. Армияға кете, ул дұрыс фронтқа кете, Қызыл армия сафларына. Ул біздің 42 жыл ноябрьнде кете ул. Аның Рахимжан ишин абыйыбыз фронттан Мәскеудегі соғышларда ярланып қайтқан бола. Шундан соң туры шунда кете башлады енді. Әти соғышчан шындығына алайында мына Александр Матрос халак болған орында. Ол 43 жылының 27 февраль, 20 февральде біз айтабыз дұрысырағы мына тігі. Лекін түгел датса ашықланды қадар 20 февральде халак бола Александр Матросов, Шагыржа Махамеджановшының есімінде аның. Барлығы біздің аның кібік көрсеткен, бата көрсеткен кішілерін саны 478 кіші болған күнде. Шуларының 9 іштен сау қала, әтейбіз шулардың бірісі исен қалғандар, 9 кішінің исен қалған шулар арасынан 9 кіші исен қала. Имахима әтейбіз 1943 жылының 15 октябрінде Псков өлкәсі Нивель районы Гарушки ауылында Көкірек амбразорын қаплыйын, Шаманды зауыт амбразорсын, пулемет. Шунда мұнда бомбаларда шортлайында туфрағасынан күміліп қала бұл әтейбіз. Лекін санитарлар, аны тоғы бағалар, туфрақтан құл сөпініп шыға бір заман. Санитарлар ергенде ненде хикмет бұдылар. Әтейінің не хикметтер ма ұн құлы Құдайға ялварған көк, беш бармақ, есек кінәті әлі ұн құлы шығыда қызығаны ғибретлі. Әтей госпиталерде олана енді ұзақ вақытлар. 1-7-8 ай бойына олана. Қоты ярланған, тіткеленген бүтін. Лекін Құдайға мүң шүкір, мына шул әтейбіз енді өлімге өшетіп дегендей тірілі бет аяққа баса. Шундан соң 44 жылының 5 майында тоғын яғына қойта, біздің Мамадар шайына Орташ деген ауыл баранда жинақына ол. Шунда қойта, һәм 45 жылының 9 майында жеңі күнінде әтейбізні армия кетмеген жігітлер, еш өсмірлер. Екі тәгірмәшілі Таратайка яғыны от арбасына өздері жегіліп, әтейбізні урам өйлендірелер, 5 урамын өйлендірелер, әтей гармын пор міндерлесіне отырып, гармын ойнап өйленер. Дәтәріндес мезгілі, мен көзіғанда кетірем, соқыр Ахмет Сафа, соқыр музыкант қошаматында, дым соғыр қайтады соғыштан, дым соғыр қайтады әтейбіз. Контузиялардан көрмей бір нәрседі, бірінші группен инвалид. Шунда ұятып жібері көңілерім әтейбіз тұрында 2 метр өлген қамар келген бұлайында әбейбізге, мен Ямал Абдуллина, мен Ямал әбейбіз Абдуллинаға. Лекін әтейбіз үшісіне өзі қайтып шап қатар. Шундан халық олда қолағы етті, біздікілерді исен сауларды әлі қойбірлері deyip үмітлемешілі. Әтей үміт шат соң әттіші бұлайында. Шол мұна әтейбіздің... Сізге өзі сөйлейді ме, неше керек болды бұл? Өзі сөйлей, һәм менен архивлардан да іздеп таптым, документал негізде. Аның турында мына хәтір китабының 16 томында әтейбіздің халак болу турында жазылған, Невель районы, Псков өлкәсі, Невель районы Гарушки ауылында халак болған деп. Һәм аның іздері келіп шықты мен. Әтейіне тиешлі, Батыр Өсімберліге тиешлі орден өзі өлгеннен соң, 2 күннен соң келіп түшті. Не қызғаншынан өзі көрелмеді. Ол орденді көкірек кіме салып, тағыпты кісеме салып, ерек тұрысына кісеме салып, аның іздеріне еріп шықты менде. Ақыра қадылы. Қам шында сөз бердім. Әтейінің исен жақты екен сөзі бар. Менің көбіклер соғыс шырына көп мө болдым екен деп. Көкіректі амбразор қаплаушылар көп мө кіші болдым екен деп. Шыны өсиетіп қалдырды, мен шағыры боларақ туған кіші дүнияға. Шағырды барда келен. Нешетәсі мына язмыш мен шағыры айттында, лекен көбірек мен документат прозор өлкәсінде шеменде мына. Менің әтейімнің әменетін өтем. Әтейім бабамның әменетін. Баба менің жолай фронтовик, 3 соғыш ветераны болған кіші, Ибрахим аға Сиддиков. Мына бабамның есімін құштыға да, анағымызға да, Ибрахимді құштығында, мына давам етәбіздің нәсілді шындай батырлық. Біз 7 мал өстік, 4 қыз айтам, 7 ұзақ қызметтік армия сафларында. Әтейімнің әтеге мына
үлеп кетуі де бір қиюретлі. Әгер де 11-ші баланы үшке орнашқанын күлсем, үлсемде көмесіңден күнні үшке орнашып қойды да сіңілі біз. Илгизе сіңілі біз. Шының шатлығынан башыңа қан сауды. Құдай тағалаға әмір келген көресің енді. Бұрышын өтәдің, инді кетері оға жеткендер деген көзіне көрі. Ол бекті трендерді, міне шул әтейбіз. Анар әтейінің көздері ашылда бек қызықлы. Мен өзім туғамын 1948 жылының 12 февралында, февраль айында туғамын енді. Има қиметтігі шынысы қызық. Мен туғаш, көресіңді yüzüme құяш нұры түшкен. Һәм мен қышқырып жібергем жиста ошым білән енді. Туғамын ақлығын енді, туғамын хақлығын енді, деп ошынан бір шиғырында бар шул тұрда енді. Дем соғыр әткем көздері кенет кеткен ашылып деп. Шunda ең қызықлы шunda әтие біздің мына шумен таушын ішке ішінде yoqtılık duymayan kişinin көңіл көздеріне шын көздері де міне көре башлы, түйе башлы yoqtılıqны әзгіне болса тәрәзә рамнарындағы міне мұнда тәрәзә дей, міне мұнда дей. Әлі бір нәрсе көрмеген кіші кесек көре башлы һәм әтейбіз тұра бара плюс 12-лі көзік біле ере башлады. Плюс 12-лі көзік біле. Шул көзік аны урмандашларға ярдәм етті. Әтейбіз урманда. Урман ағаш ташы шулышлады енді. Біраз таран айттылар, өзіне көре урмандашласаң, сенің файдасы көбірек болар, табиғат боласы бит сенде бенде. Әби даруләнләр жиып бирә инде. Мине кылмабыз. Әтейбез менә шулай күзләре кирнәп ачыла башлады һәм 1949 елның эшли башлый инде урманда. Әни белән җибәрә алды, иләнче җибәрә 1947 елның мартында. Никах укыталар инде һәр хәлдә. Әни Гөлзәнәп Ибраһим кыз булган. Чөнки әни инде ятим үскән кыз. Әтинең әтисе инде Мустафа бабай инде үзе 1941 елның сентябрендә вафат була. Авылның беренче тракторчысы, беренче гармончысы, бик оста кеше инде. Бөтен гармонда уйный барыбызда. Музыкаль гаилә бетеген, җырчылар гаиләсе, безнең ат кызган җырчыларыбыз да бар, язучыларыбыз да бар. Илсәр Тимербай мәсәлән Шаллыда яшәгән безнең. Саҗидә Әхмәтгалиева ул безнең ат кызган җырчыбыз инде. Менә шундый кызыклы кешеләр. Инде әтиебезне шуннан да теге уйландыра, әле теге шул күзләре кисәк күрә башлагач, ул миңа туган балага инде ни исем кушыга дигән Шаһинур ди. Чөнки Шаһинурның мәгънәсе фарсыча нурлар патшасы. Йөзгә нур төшкәч инде мин кыска җибәргәнмен теге. Җиз тавышны яткан әйтнең бөтен күзәнәкләрен һәм терелткән аны. Әтиемә 5 елдан соң 1954 елны хезмәттәге батырлык медален тапшырдылар. Димәк, сугышта да батыр булган, хезмәттә дә батыр булган инде. Әнием дә менә 11 бала ана сулы карамаган колхозда эшләде. Анда 2-3 медале бар, әле хезмәт медальләре бирелгән. Хезмәт ветеран медальләре. Әниебез монда менә әтиебез була инде монда, әтиебез менә бу. Монда әтиебез үзе үлгәннән соң без аның менә монда ясап куйдык, әле үзе тагалмаган художник ясап куйды инде орденын үзенә күрә. Менә монда инде безнең әниебез монда, әниебез без 10 бала монда исәннәрдән. Монда дәлилле исемле сеңле үзенә ул бик яшьләй вафат булды. Булар арасында 11 бала арасында 8 исән сау, 6 җегет, 2 кыз менә исән сау яшәп ятабыз. Барысы да башлы күзле, әйбәт кенә туры яшибез барыбыз да. Тормышта арасында үзе юлын тапты. Сөйнешле хәбәр. Әниемә инде менә героена икән арасылаучы документ менә булса, бу мотордан әйтеп теге тапшырдылар аны. Шаһинур абый, менә мондай гаиләдә туып үскәч инде каһарманнар турында гомер буе язуыгыз гаҗәпләнәсе дә түгеләйме? Нәкъ шулай. Чөнки әйткәнчә менә миндә набый үзен әнием бер туган абыйсы 1945 елның 26 гыйнварында книга свератны алганда халак була. Әниемә 20 яшь туган көнне ул. Нәкъ шуны менә шатлык белән кайгы яшәр хәлватта. Алар игезәк туганнар кебек. Менә тормышта шулай дулкыннар, диңгез дулкыннарын карыйк, елга дулкыннарын. Килә китә. Шатлык килә, кайгы килә, китә, бара китә, бара. Вакыт аралаштырып тора, игезәк туганнар кебек исәбенә. Шул уйландыра инде, кыланнар инде абый турында ничек кирип киттем, беренче шигырьне яздым Муса Җәлилгә багышлап, иң беренче шигырьне. 61 елның 20 февралендә Муса Җәлилнең ул чакта 55 еллыгын зурлап биләп үтерәләр инде. Беренче мәртәбә зурлап Татарстанда. Һәм ул елны чыга башлады безнең Яшенче газетасы. Минем беренче шигырьләремне шунда җибәрдем инде, беренче шигыремне дөресрәге. Илгизар апа Самиуллина хат килеп төште. Шулай язып тора, энем дигән. Киләчәктә менә шул Ходай рәхмәте белән язып киттем һәм бу мактанып әйтә, горурланып әйтәсем килә инде. Шигырьләрем өчен 65 елны беренче алдың җиңүче булсам,
66 елның хикәяләре буенча инде менә. Уяна тоң илем дигән хикәяне, аның бит әле абруйлы жюри әле, Хәсән Туфан да, Бакый Урманчы, Шават Галиев анда, Тавил Хаҗи Әхмәтовлар менә, Венера Ихсановалар анда барсы апарабы инде. Үзенә күрә алар һәркайсы бик теләпчән, һәм соңыннан Шигъри Сабантуй дигән күләмдә язма бирде инде безнең Шават Галиев. Шунда ул бу әдәби бәйгедә Шигъри Сабантуйда катнашты, 1000-нән артык була. Шулар арасында үзенең язган бер Уяна тоң хикәясен Шаһзамстан беренче бүлеккә лаек булды дип язды инде. Бик дулкынлаш мизгелләр, әтием бик сөйнде, әнием дә бик сөйнделәр инде. Но алар рухландырып тормаса булмас иде. Этәргеч булган. Стимулды мәгънәсе стимул дип әйтәсе килә инде. Шуңа мәгънәсе истәп тора ниләргә. Һәм шуннан соң китте инде менә шулай дип ел байтак җиңнәрдә юлладык инде. Менә монысы инде соңга алган бүлегебез монысы. Россия күләмендәге әдәби бәйгедә менә җиңеп чыктык инде монда җибәргән менә бүләкләрнең менә бу махсус медален җибәрделәр башта. Аннары инде менә знак почета, мактау билгесе атлай инде бу. Аңынчы мин алган инде Россия күләмендә Михаил Ломоносовдагы алтын медаль һәм аның лауреат дипломында инде Мәскәүдә. Менә бу Ломоносов дигәннән ул безнең татарларда Берәү генә хәзерге вакытта татар арасында әле хәзерге берәү генә Казан яшьләр арасыннан. Ә безнең Әхмәт Саттар бар Мәскәүдә, тагын шундай. Аннары Субхатов Надиров бар, Екатеринбургта безнең якын дустыбыз инде. Без заманында Субхатов Надиров белән Муса Җәлилнең әсәрләрен 3 телдә тәрҗемә бастырып чыгардык Екатеринбургта. Татарча, русча, инглизчә бик мәгълүм. Крис сүзне яздым үзем инде. Илаһи балкышиясе дигән шул китапка инде. Аның өчен безгә законодательное собрание бар иде анда Екатеринбургта. Шуны җыен, шуларның җыенын мактау грамотасы бүләкләрләр безне. Шуның өчен инде максат. Бу да бик кызыклы. Бүген көндә мен теге Муса Җәлил музей каршында кызларым клубын җитәклим һәм Шәйх Иманнурның иҗат мирасы комиссия рәисе дә инде бер вакытта Муса Җәлилнең якын дусты буларак йөрәккә якын Шәйх Иманнур менә Аллаһы бирсә инде әле киләчәктә бурычларын дәвам иттербез. Сау сәламәт булганда дигәндәй, иң мөһиме исәнлек, саулык. менә гаҗәпкә каласың, әйме эшләгән эшегезне дә күрәләр, ансы өчен рәхмәт. Әйме китапларыгыз да бик күп. Менә ничек өлгерәсез сез барысына? Менә шул иң мөһиме шул инде. Йокы дигән нәрсә аңа тансагы бер түгел миңа мәгънәсендә. Мин теге язмасам авырта башлыйм мәгънәсендә. Миңа язу үзе бер иң яхшы дава. Иҗат иң яхшы дава дигән Мөхәммәд Нагъдиев әйткәнме шулай дип. Инде безнең остазыбыз инде Мөхәммәд Нагъдиев. Иҗат итү миңа теге үзенә күрә менә Елдар Дустсыз Кыямовның китабын редакцияләгәндә әйттем мин, Елдарның талантынан сокландым. Әйе, гаҗәп дәрәҗәдә. Елдар Дустыбызның да ничек язам икән, өлгерәм икән дип куям, сөйнеп әле үзенә күрә. Ул гаҗәп дәрәҗәдә кызыклы шәхес менә әле бөтен яктан да инде. Ул аның турында аерым әйтербез әле. Ләкин менә шундый дусларыбыз булганда безгә илһам чыгана һәркайсы. Дусларыбызның менә ярдәм булыша алсаң, ул кешегә этәргеч бирә. Кешегә булышу минем өчен иң зур бәхет үзенә күрә, булдырылганча. Йөзләрчә китап чыгарып менә кешеләргә булышу инде әле башлап язучылар китапларны чыгарды инде булдырылганча. Чөнки үзебезгә дә заманында булыштылар безгә. Мәсәлән, Шават Галиевлар үзләре инде бик зурлап инде. Илдар Юзефлар, Ләйба Ихсановалар, Мөхәммәд Садри менә фронтовый әдипләрдән. Аяз Аби Гыйләҗев әйткәндә юк инде ул безнең Аяз Аби классик әдип аннары Мөхәммәд Нагъдиевлар безнең. Барса менә үзебезнең бик якын дусларыбыз. Алар белән без аралашып яшәдек. Чөнки мин 11 ел Язган Союзында эшләдем. Беренче чиратта 5 ел әдәбият фонды директоры булып эшләдем. Аннары 6 елны, соңгы 6 елны Фатави Галимуллин, Галимҗан Гыйльманов белән берлектә эшләдек. Без Фатавиның урынбасарлары булып, берлектә бик матур эшләдек. Безнең күрә ул шаклар сагындыра. Хәзер менә 11 ел инде сүз китап нәшриятында эшлим. Анда байтак китапларым чыкты инде. Менә соңгы чыккан китабым сүз китап нәшрияты. Моны эшләде инде. Чыгардык, бастырдык шунда. Һәм монда иң беренче сүз миңа булышлык иткән кешеләргә мин рәхмәт сүзен әйттем. Менә булай яздым монда. Әлеге документаль публистик рук китабны дөньяга чыгаруда матди һәм рухи яктан зур булышлык күрсәткән кадерле дусларыма, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты каршындагы Бөтен Россия татар яулар иҗтимагый оешмасының хәзер вакытта рәисе, Россия Федерациясының мактаулы энергетига, Башкортстан Республикасының атказан хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган артисты Фәнир Галимовка, атаклы җырчы итальянчы Фән Гависулы Валиахмәтов һәм башка игелек затларга ихлас рәхмәтен белдерәм язым. Чөнки алар бөтен расходларны үзе күтәрү бөтен чыгымнарны. Китапта сез бик матур гына Рафаэль абый турында да язгансыз. Рафаэль абый минем остазым инде ул чыннан. Чөнки ул менәнең дөрес әйткәндә бу китапның турына Рафаэль абый сәбәпче булды. Без аннан ул 6-7 ел чамасында мәрхүм булды инде, ни кызганыч. Без күрше белән дә утырып эшләдек аның белән. Янәшә һәм заманда җәлишәр
үпкән Коръәнне дә ул миңа беренче күрсәтте, үзенең сейфен алып, буны Мир Касым ага Усманов аны биреп торган булганы бар. Җинак кына Коръән ул үзе, сары ука белән төрелгән, сары ука үзенә күрә. Шул Коръән тоту. Хәзерге вакытта Казанда саклана. Ул Казанда саклана һәм Муса Җәлил музеенда аның күчермәсе бар. Төп инде дәүләт музеенда саклана, без Муса Мавлид дәфтәрләре кебек инде менә үзенә күрә. Монда саклана, шулай мин язма геройларының берсе булган Рәхим Саттарында исән кайткан шигырьләре теге Германиядан аны. Менә Муса Җәлилгә багышлап соравым бар иде. Хәзер бит инде Муса Җәлилнең дәвамчылары да бар, әйме? Менә еш кына алардан ишетергә туры килә шундый сүзне, бигрәк тә Фәрит абый Саллаховтан, Салиховтан ни дип әйтә ул? Муса Җәлилне генә күтәрәләр, ә башкаларны күтәрмиләр. Менә урамнарга, Казан урамнарына исем бирү мәсьәләсе, менә шул әйберләрне борчыла ул. Менә сезнең фикерегез ничек? Бик дөрес борчылалар, чөнки Муса Җәлил бер үзе генә булмаган. Әгәр дә аның янында шуны иптәш алмаса, ул Муса Җәлил дә булмаган булыр иде шул мәгънәсендә. Монда бик тирән сүз әйтәсе менә мәгънәсе. Миндә Аллаһга шөкер, соңгы вакытта без менә исемдә бирелә башлады. Абдулла Алиш исемендә урам бар. Рәхим Саттар менә исем бирелде. Тынычлык бистәсендә. Бу китабында алар турында язылган. Ләкин башкаларны күтәрергә бик тә вакыт. Мәсәлән, Батталлар үзләренең туры менә Салих Батталларның туганнары иде, бер нәселләр, уникаль нәселләр. Аннары безнең инде бик күп кешеләр, шәхесләребез бик күп иде менә. Һәр кайсына әйтсәк, менә безнең Кормаш инде, Җәлилнең уң кулы булган һәрхәлдә. Алишны да уң кулы бирткәннәр. Бер көнне уң канаты, сул канаты бирткәннәр, икесендә менә үзенә күрә бик кызыклылар шәхесләр инде. Булар битәрәф калдырмый. Рафаэль абый да ул мәсьәлә күтәреп чыга. Рафаэль абый дигән сүземне тагын дәвам итәсем килә. Рафаэль абый аның менә зиратка барганда минем җәсәде кырыйдан утырып бардым, барышында инде. Шунда вәгъдә бирдем үзенә. Гомерем күп гомер бирәме Ходай Тәгалә? Бу ахыргача дәвам итәргә Рафаэль абый эшләрен, чөнки батырлар шунда язарга кирәк. Безнең соңгы магиканнар ул каласы килми бер кайчанда. Дәвам итүчеләрен эзерлибез менә үзенә күрә. Булсыннар иде шунда дәвамчыларыбыз дип инде булдырганча инде кешеләребез бар, Аллаһка шөкер, менә дәвамчыларыбыз әле яда торган кешеләребез дә бар менә. Аларны мин сөенеп торам менә. Яңалар килә хәзер, әле яшь буын үзенә күрә. Яшьләр килешләр бар әйбәт. Анысына бик сөенәм. Һәм үзем дә булышканлар тырышам инде аларга һәр хәлдә. Аннары нәрсә? Рафаэль абый дигәннән Рафаэль абый үзе дә ул мине юканы китапка кертмәде менә 5нче монда Җәлишләр турында китапка, чөнки үзе дә аны чын Җәлишләр йөртәм инде менә. Ул шундый батырлык эшләде. Ул сүз белән эшләде, үзенең көченә килгәнчә инде. Ул теге булар гына түгел, ул бөтен гомере янган кеше шуның белән. Шушы утларга керде. Заманда теге Муса Җәлилне бераз гына каралтырып телүчәр булды, ләкин ишетәсең. Алар каралтырулар киресенчә без аларга өстә бирде. Менә кешене тәнкыйтьләп торсаң, күбрәк эзләнә башлыйсың һәм табасың, уйламаган җирен табасың. Менә Рафаэль абыйга рәхмәт инде, Мир Касым Усмановка рәхмәт инде. Усмановка ул гаҗәп дәрәҗәләр таптылар, аны эзләделәр. Коръәнгә хәдә тапкач зур нәрсә ул менә үзенә күрә. Әле ул батырлык, әле бу Рафаэль абый әйтмешли, әле бу батырлык ашаса әле кемдән табасы бар әле бик күпләрне. Менә бу китапта мин инде бирдем байтак үземнең белгән дусларымнан инде, аралашкан кешеләр менә һәр хәлдә инде менә безнең Рәхим Саттарны күрмәдем, ләкин аның гаиләсе монда яши, менә бик әйбәт кенә Рәхим Саттарның килене, Ил Саттарның улы булган бит инде. Сания апа менә Исхакова бик әйбәт ханым инде, искитмәле. Фәрит Солтанбәков бар, аның улы яши менә, Фуат Солтанбәковләр нәселләре. Аннар Ушат Хисамтдинов менә, Азалия ханым Бадюгина, Әмри Утяшев. Шулай аның дәвамчылары бар. Булар белән аралашкан кеше инде һәр кайсы белән дә, шуңа күрә теге аларның язмышлары тренерде, мин шуңа күрә Рафаэль абыйга бу китабны беренче Рафаэль абыйга башладым мин. Аннары шушы җәлишләребезгә менә исән кайтканнарына да, Гилетина җырлап үтелгәннәренә, мәсәлән, Рәхим Саттарны Польшада фашистлар огнеметтан яндырып үтерәләр. Печәнки белән качкан алар кирип, шунда инде фашистлардан котылу өчен. Ләкин алар эзләп тап яндырып үтерәләр. Шуңа күрә Шәйхия Маннурның сүзе бар. Мин мәңгелек утны күрсәм, аларның мәңгелек утның бер чаткысы көктә ошый Рәхим Саттар дип торады. Үзенә күрә мине тетрәндерде ул сүз. Шул китапта да язам, мәңгелек ут чаткысы дип аларны. Аларның һәр кайсы мәңгелек ут чаткысы аларның. Бу чаткыда күпме, бу мәңгелек утта күпме чаткы бар, анысын Ходай Тәгалә үзе генә белә инде. Ләкин икенче ягы бар тагы. Менә безнең көннәр кояшлы менә, матур кояшлы гына утырабыз, сөйләшәбез, әңгәмә барабыз. Кояш нурлары да аларның җаннары көктә иламый. Аларның яктылык кеше бит, яктылык нурдан яратылган кеше, адәм баласы. Менә аларның җаннары шундыйдыр минем. Тетрәндерә шул нәрсә инде. Чөнки аларның мин һәр көнне рәхмәт укыйм теге үзенә күрә. Ходай Тәгаләгә мең дә рәхмәт әйтәм. Менә теге үзенә күрә инде хәзер менә шуларны ачыклап,
яңа китабымны төгәлләп киләм инде. Дөресрәге эшләнә инде. Китабымны хәзер Татар Советы нәшриятында эшләй. Галимҗан Гыйльманов дигән дустым эшли инде. Якын күршебез, ут күршебез, һәм бергә эшләгән егетебез. Китап ул торачак 7 бүлектән. 7 санны гомер яратам. Изге сан бит инде безнең дөньяда дигәндә мөселман дөньясында да изге санны һәрхәлдә. Яшәүбездә 7нче бүлмәдә яшибез, 7нче квартирада яшибез. Әниемә бүләк итләгән фатирда 7нче, нәтиҗә үзенә күрә Новотор шәһәрендә бүләк итеп биргәннәр иде инде. Шунда кайтып йөрибез һәр вакытта. Бу бүлектән 7 бүлектән тора бу китабым инде. Аның кирис сүзе батырлык ул рухи матурлык, рухи матурлык. Чөнки батырлыкның туган көне бар, үлгән көне генә юк аның. Батырлыкта яши матурлык, шулар тоттыра илдан язган идем шуңа күрә. Чөнки аларның шушым батырлыкны күңеленнән батырлык белән шушы алып кайчанда. Башта батырлыкка адам ясау өчен кешенең күңеле матурлыгы кирәк беренче чиратта. Шул матурлык аны этәрә батырлыкка. Алар игезәк туганнар кебек менә шуңа күрә алар берсенә затлы. Аннары инде тагын әйтәсем килә. Бу китапның беренче бүлеге алар үлемсезләр затында дип атлар инде. Анда бик кызыклы бер сүз бар. Үлгәннәр истәлеге терләр өчен кирәк дип язылган менә бер бүлек, аның бүлекнең башында инде беренче язма. Анда инде төрле төбәкләрдә туып үскән кешеләребез дә бар анда. Тормышы зданкалар булган кешеләр дә үзенә күрә күкрәкләрендә йөрәген йолкып алып юл күрсәтүчеләр кебек турында инде. Политруклар турында да бар анда. Анда ут ташыныккан дуслык, төрле вәкилләрнең үзара дуслыгы, мәсәлән, Күкбар районының бер авылында бер кайта үзенең урыс егетен үзенә янына үзләренә тәвалый, төрле Ленинград кешесе була инде, ул турда менә Шәкәрдән дә шулай инде. Әгәр кайта алмасам, онытмагыз. Бу инде теге сугышта һәлак булган 23 яшьлек Әхмәт Галиев үзенә күрә. Партизан Мурат Мустафа минем улыма да Мурат дип кушты инде, менә аныгыма да Мурат дип кушты инде үзенә күрә. Аларның исемнәрен кертергә тырышам, батырларның исемнәрен оныкларыбызга да хәтта бирергә тырышып калдырабыз. Алар дамчылар бит үзенә күрә. Экспедицияларга да йөргән кеше бит әйме? Гомерем экспедиция, 38 ел гомерем экспедициялар, 38 ел гомерем. Минем хәләҗәтем, беренче хәләҗәтем, беренче ул хәлак булды ни кызганыч инде. Без 30 ел яшәдек. 38 елны көтеп торды. Затып торды Дәмирә Рафаэль кызы. Чистай кыз иде ул, аяк-сакаллары нәселеннән ул үзе. Минем бер шигыремне генә укып итәсем килә башлаган. Басып торам юллар чатында, тагы мине юллар чакыра. Зигәрнә белән үзәгең, белдерәмә тулы күзләрең. Җан җиләгем сабыр шулма, сабыр була бишә түзчедә. Гел елмаябыз ат сименә. Иң зур бәхет шул бит юл чыга дип юлга чыгадыр инде. Аннары ишек өстенә язып куйдым договорына. Рәнҗисеңдер бәлки. Гомерем буе юлда үтте минем тормышым. Әмма һәрвакытта тыеп тордым. Рухландыргыч, кайнар сулышым. Рәхмәт сиңа дип. Менә шулай дип сөйләтәләр инде ул. Җылмаеп озатып кала, җылмаеп каршылый. Менә улым әйтә, ул Рушан инде. Кызыбыз Гөлназ әйтә инде икесе дә менә. Әтиз ничек шулай матур яшәдегез? Мин әйтәм, мин сагындырып китәм коммунистка. Мин сагынып китәм, мин сагынып кайтам идем, җан җиләгемне. Аның кушаматы җан җиләгендә, мин шулай йөрттем аны. Икенче хәләҗәтем инде Фирая Салих кызы. Безгә бик билгеле, аның кушаматы Материза анакай. Үзенә күрә аның кушаматы мине хан икән йөртәм. Чөнки ул бик кызыклы шәхес үзенә күрә, ул үзендә тик тора алмый беркайчанда. Аның теге аңа башланган бер шигырем дә бар иде, әгәр дә кирәк булса укып та җибәргә була. Чөнки ул үзенә бик кызыклы гаилә. Аннары ул үзе шулай инде 4 бала анасы, 3 малай бер кыз мәсәлән. Безнеке бер малай бер кыз, без икебезгә менә 6 бала, 16 ныгыбыз бар. Әле правнукта бар әле менә. Булат дигән анда үз туды менә. Бунысы инде улымның Динә исемле кызының, Динә һәм Динарның уртак иҗат җимешләре үзенә күрә. Матур яшәттеләр, әйбәт кенә. Аларның менә аныкларымның һәркайсына бик кызыклы исемнәр куштык. Җәмилә, Ибраһим. Менә инде менә теге аннары шуның татар исемнәре инде Җәмилә, аннары инде Рәхимә. Менә алар шундый исемнәр бар инде, Мурат. Аларның һәркайсы үз матурлыгы бар, үз батырлыгы дигәндә аларның инде әйткәнчә барысы да тырышлар, уллардан сөйләр теге нәселгә изгә кызлык китермиләр инде һәр хәлдә. Инде нәрсә әйтәсем килә иде менә. Экспедициягә кайтабыз хәзер менә экспедиция дигәннән. Бу минем гомерлек чакырудыр инде ул теге. Үзенә күрә, чөнки әтиемезне йөргәндә генә түгел, башка менә архивларга барганда инде миннән теге очрашканда йөрәк түзми бер кайчанда. Үзенә күрә теге
izlep toprağa koşabilen şularını arxivga baramın men özüne kurayım. Ondan sonra ayrılasın kelme arxiv kağızlarından. Çünkü anda bir küp aşılmagan, mına 5 milyar dokumentin ali kubisine kul tiymegen biter. Alarını 5 milyard. 5 milyar dokument saklana, Uzak arxivda, Badol şehrinde, Mesul ülkesinde. Alarını kubisinde mına birinci yondarladı anlatığı. Plyonka köçürüp ağlarında hazır vaqtda taplar jayında. Hazır indi mına özümüzün istibarlara da jingileyinde azrak. İnternet aşağıda tabasın, mına şulay bizning mına Şeripanov'un dostumuz bir gavşır, Valer Şeripanov geybeti, Valerievich, Mikhail Valerievich Şeripanov geybeti jigit, mına bulduratman jigit. Ultrashanda ülkede Viktor alıp bara. Kızıklara ekspeditsiyagız bilen ortaklaşıp gittik. İyi kızıklar ağında mesela için en kızıklısı Kareliyaga boldu indi mına. Kareliya 4 mərtə olub qaytdı onda Kareliyada. Biz onu Nuh İdris degan bir şogir leytenant izinden barдар endi. Ol özü Kukmara rayonunda tuğan, Tekan rayonu olayında Bitlengirden oldu. Şogir bolgan bu. Hayır hatını şikir bilen yazgan. Hatından Naziya Qusam kızı anısında Kukmara rayonunun, Mandaş rayonunun qafu. Tulbay olunda Şeyhimin avuldaşı. Şu an kura bizim Mandaş keyvi däli. Nuh İdris'e falan izlep lazım kildi. Çünkü bu hatlarını yazgan. Buna bir yıl, ulu 1918 yılga, 100 yaş tuğan buları oktyabr ayında. 18 oktyabrda tuğan ol özü. 18 yılını. Sün köt derken, sün köt men qaytarmın. Şumurtlara şeşik atqanda. Terezengini şirtip uyatırmın. Jiңüle ega qaytqanda yazal. Özünün jiңüнің bu 43 yılının 22 fevralinde yazan xаты. Lakin jiңüнің naq şeşik atq Şurada şey atqanda bulasın sizgen. Mına şagirnin büyüklüğü şunda. Sizgirligi, şagir көңүл ol gada tegen şükürtü ol. Şagirlerge Xudoy Taala bergen jerdagi peygamberler zatına koyuyor özüne göre. Alarning umuman ijat kişilerden şulay bergen dep oylayman. Çünkü alarning burçlary, missiyalary kişilerning көңүлlerine nur taratуу özüne, motorluk taratуу buldarılgança. Kişilerin yoqçulukka ündөө bütün hikmetlerini. Yaşaw ol özü mına tigi sen buldarılgança yoqçuluk kalıp teyir dünyada sen. Mana şunda gana motorlagan dünya yaşawning. Olay kişiye ziyan salıp çıkarsan, onun məqnəsi yok. Qora işçi bular yaramay, ak көңілі bular ki yaşay gerek. Ömür verdiği. Dostlarım da şunday, ak көңіл kişiye tartılıp durar көңілім. Hem buldurağın şeyinde tigi, qora көңіл kişiler de ortası kile kaçağında. Üzgereder, Allah'a şükür. Çünkü orlaşkan sen kişi üzgere bara. Yoqçuluk ardıqlar bir qaşında, alar çitke gitmey, alar indi har vaqtda tigi özüne ko'ra indi. Özlerinin jimişlerini bireler, motorlu ol gerek. Çünkü anın tege ekspedisiyalar degende bizning istaqlalanların tagı bizning Nuh İdrisov turunda bizning aytasikilen sözüm şu indi, ol 44 yılının 27 iyulünde 26 iyulünde qafu. Onda faşistlara qarşı kurashganda ol çaqta endi Aqfinler dep atlayındı bizning. Hazır dostlarımız har halda, lakin düşman doyandan kurashgan chaqlar var endi düşman. Onlarını da anlarga bular. Onların özlerini saklap görüşkenler har halda. Lakin onun ikinci yağı var indi. Faşistlarımның bu yigitleri o çaqta Nuh İdrisovga 26 gana yaş bular ne var. Bizning bilan keldi Latviyadan Rita Yakulian degan vrach keldi, maxsus xirurg endi u o'zi. Ekspedisiyadan bizning xatir yoqsina biz turli kuchlarni jiyadir endi har halda. Bizning kinooperatorlar var edi, kinoga tushishlar, skulptorlar var edi. Sonuna heykeller qo'ydirib uchun endi bizga ko'ra biz barib birlashib, bizning operatorda endi foto tushishlar var endi har halda. Dokumentalistlar bizga ko'ra. Mana shu ko'kragida bizani izlab topdik. Eng muhimi, chechlar buzilmagan, tishlari buzilmagan, lekin ko'kragida biz topdik 26 pulya izi. Faşist uyakiyani har yılına tüzep atkan 26 yaşlık Nuh İdrisov'un ko'kragida 26 pulya izi o'ylab qaragыз. Ular saqlanib qolganlar, chunki yerlaganlar vaqtida ana. Shunda biz ani topdik. Ana Ravin irli xotin Ravinlar topa buni. Onlar mene anlatıp gittiğiniz eli saklanıp kalgan dediğiniz ne revuşlu? Bu alarni mena plash palatka turib jirgilarlar neymi? Bularning tenlari endi o'zine ko'ra balovoz kibik aylana ham eng qizig'i shunda suyaklarında tege özüne ko'ralar nechik turilgan kibik yotamdan özüne ko'ra. Mumiya kibik. Ne durs etasiz, mumiya kibik alır fulay. Shunday narsa. Biz endi tege shunday narsani parallel keltirga bular Ferdinand Saxavettin da o'da shoy saqlangan shu şeyinde 4000 ternekdagi Laden Leningrad өлкәсендә Белый күлне табылган
икенче бер шахсыбызның инде үшүнчү Фәритин Сабатин икенче тема. Моның инде менә без инде соннан шушы абзыйны тапканнан соң инде теге Нухи Идрисовны тапканнан соң без аны җирләдек. Бик матурлыкка. Юк, аны санап кайтмадык бу юлы. Без аны соң калдырдык, чөнки шунда калсын дип әйттек инде. Ләкин туфракны килгән, аның бер туган сеңлесен килгән Шәмсия апаны. Аның ныкларына килгән шунда инде без. Алар туган як туфрагына килеп сиптеләр. Һәм бу кабердән кайтлар үзләренә, туган якка аның әнисенең каберенә, Шәмсия апаның каберенә сибү өчен басып кайтлар үзенә күрә. Бу туганлык менә шулай итте. Инде заманында менә Рейстага байрак килгән, сүзне икенче барып кына әйтәм инде. Рейстага байрак килгән Айзатның каберенә алдым, туфракны. Әтиемнең каберенә сиптем. Әтиемнекен аның каберенә сиптем менә үзенә күрә. 2000 елның октябрь айында барып кайттыганда, халык була. Дөресрәк җирләнгән җиргә, Яңагыш авылына, Мишка районы, Башкортстанның. Менә шулай туры килеп тора, туфракларны аралаштырып тора, чөнки шулай кирәк ди ул үзенә күрә. Кавышсыннар ала бергә. Әйнен Нухи Идрисовка калеп кайтсак, анда без аны һәйкәлен куйдырдык, анда зурлап, матурлап. Һәм анда Суаяр дигән ни бар, заманда бунда Габдрахмандан сугыш биргән җирләрендә бу Актүннәр бу бик кызыклы җирләрендә. Суаяр шәһәренә без аны һәйкәлен куйдырдык, матурлап кына. Һәм бер урамына, татарда яшьтән урам бар анда махсус, 96 гаилә күчеп китә. Заманда Күкмар районыннан. 96 гаилә. Үлеп карагыз, Күкмар икенче Күкмар кебегендә без яшьләр бунда. Суаяр районында менә шулай итеп. Без анда һәйкәлен торгыздык һәм Нухи Идрисовны торгыздык. Аннан да барган Фән Вали Ахматовны якын дустым инде, ахират дустым дип әйтәсе килә инде. Җырчы. Шундагы әбиләр татар белән сусаганнар, идәнгә тәгәритәгә җылыйлар менә теге җигәр бөгелә җылыйлар. Бабайлар шундый бик кызыклы ни чырышлар булды инде. Кая барсак та без инде үзебез алып бара торша бер шундый кызыклы шәхесне, җыр музыка белән обязательно без белән Рафаэль Газизовны барды менә. Уста музыкант инде ул, фотограф та булды менә. Бүгенге көндә ул Казанда Тынчык бистәсендә яши. Курайчы ул безнең оста Курайчы инде беләсез, Рафаэль Газизовның бик күптән дусларыбыз инде безнең күпрәктән танышкан җегет, аттан җегете бездә. Әтиемнең соңгы фоторәсемен дә ул төшереп алды инде менә тәбәргә төшкән соңгы рәсем 81 елны без әтиемнең июнь ayında безнең Мансур Кашин туй булган иде, шунда ул кайтты махсус төшерергә дип инде. Фото төшереп алу видеода. Нухи Идрисовка менә икәнчән туган ягында һәйкәл куйдырдык шулай ук инде. Аның исеме мәктәпкә бирелдек, Түбәниске баш урта мәктәбе, аның исемен йөртә инде менә быел 100 еллыганың. Шулай гына 100 елын зурлап билгеләп үтәргә җыенабыз быел. Көз айында, сентябрьдә булыр инде ул. Чөнки ул туган октябрь айында, аны каршылап, бәлкем шул октябрь айында үткәрәбез аны. Хәтер айы бит октябрь айы үзенә күрә, символик рәвештә. Менә батырлар дигәннән һәр булган җирендә ул теге уйландыра, без бит бик күп җирләрдә булды инде. Истоварлар безнең экспедиция хәтер ясатлар, ничек яктысы, хәтер яктысы, яктылык бул теге. Аның теге яктылык нур сыйып торырга тиеш, чөнки адәм баласы үзе үлгәннән соң әйткәнчә нур булып калган бит, нур булып. Шул нур булып калсыннар өчен без инде хәтер яктысы экспедиция йөрибез. Һәр вакытта бу экспедиция үзенең Татарстан берлеге каршында эшләп килә. Менә безнең бүгенге көндә рәисебез Данил Салихов инде шулай әйтте инде. Менә сезнең интервьюда бик матур йөргәнсез инде. Татар халкының биеклеген аңлар өчен безнең әсәрләрне укырга кирәк дип әйткән шагыйрьнең әсәрләрен шагыйрь әлемдәшемнең дип. Без инде бик рәхмәтле ул сүзләр өчен, чөнки ул зур бәһа, аның теге аңдаган кеше өчен бик зур рәхмәт, чөнки бу зур эш. Аны тирәнтен аңлаучыларга рәхмәт әйтәсем килә инде, чөнки ул бу бер көнлек эш кенә түгел, бу гомерлек эш. Кеше үзенең гомерен багышлаган икән, мин теге саулыгыма рәхмәтле әйтәсем килә, әле менә әйтәсе килгән сүзем бар инде менә. Үземне саклап калды гомеремне, быел үткән миңа катлаулы операция кичергән инде. Миңа бик аз гомер биргәннәр. Шуннан соң Фат Шәһәтнеч Әхмәтҗан Хәбизур рәхмәт әйтәсем, Казан шәһәренең баш онкологы. Ул саклап калды, ул ясады операцияны, һәм без инде менә Аллага шөкер. Шуннан соң кисәк кенә икенчене уйлап киттем инде. Өченче сулыш дип әйтим икән инде, дүртенче сулыш микән? Кисәк кенә язасы килә башлады, бик нык итеп. Чөнки гомерне бәлкем теге кыскарак булыр дигән сүздә яңгыраган. Аның тарафыннан түгел инде, Борислав Таевлар тарафыннан, Хәйр Таевлар арасыннан. Ну, Худайның рәхмәте белән яшибез, эшлибез әле, эшләргә соң киләчәктә дә, чөнки әле эшлисе китапларым бик күп, менә Нәкыйп Кашнанның китабы төгәлисем бар, аның батырлык, аның туган ягы төбәгенә башланган китабы инде. Фәнир Галиевның китабы көтеп тора чират, ул инде теге үзебезнең теге ул нәсел шәҗәрәләре буенча шәрҗәләр бик кызык китабының китаплары инде. Аннан туган ягының заказлары бар менә, үзебезнең Шәйх Имамнурның туган төбәгеннән барандай. Тик тотмыйлар сезне.
Yok, tüktür vaqti yok. Şiiriyetigizge de eğlenip koytasım kile, siz bitinde büyük matur şiirler de yazasız. Belki mine bizge de okup gitirsiz. Yok, siz etkaş okumuşam kim tövbe ettiler. Eşin konudan. Mine men sizge etip kıymalı. Mine Fuat Şayxettin yazgan şiirimden başlaymalı. Şimdi o bizning ömür bilan etüşü. Батырлык класс һәр көн дип атала. Шырыбызның атаклы докторы, күренекле галиме, Казан каласының баш онкологы эксперты, Татарстанның һәм Россиянең атказанган табибы Фуат Шайхетдин Әхмәтҗанов дип язды мин аны. Сезнең кебек чын осталар 100 елга бер туадыр. Җир 3 кит өстендә түгел, сезнең кулда торадыр. Кулларыгыз алтын сезнең, йөрәгегездә ялкын, сөендереп яшисез дә илкәемнең бар халкын. Киләләр төрле төбәктән, дәва алырга сездән, тирлегәннәр бик күбәүләр, шуңа төшмисез телдән. Дөньяны нурлап яшисез, борчуларын таратып, сезгә без зурлап дәшәбез, чын күңелдән яратып. Рәхмәт сезгә барысы өчен. Рәхмәт сезгә барысы өчен. Яшәү бүләк иткәнгә, тормышыбызны матурлап, туартанга илткәнгә. Батырлык класс һәр көн армый талмый эшлисез. Гасырлар мактап сөйләрлек, искитмәлек кирсез. Тагы менә минем бер дустым, хәзер Ирал каласында яшәп ята. Аның да шул катлаулы авыру аның бу көндә. Менә аңа терләргә ясынды мин шигырь укыйм әле үзенә. Ирал каласында яшәп иҗат итүче якын дустым, яшьтәшем. Аңа да 80 яшь, то есть 70 яшьлыгы тиеш. 80 яшибез икән булган, 80 яшь. Якын дустым, яшьтәшем, талантлы шагыйрь һәм публицист, җәмәгать ширкәте Удмуртия яза берлегенең татар бүлеге җитәкчесе, Удмуртияның атказанган журналисты, Шәйхи Мөхәммәдов премиясе лауреаты ул. Ринат Гыймазетдинова Батталга, Ринат Батталга башым бу шигыремне. Үзең тыйнак, үзең җыйнак, үзең бераз юар син. Әмма олы юлга чыккач, иң тугры юлдаш син. Беләбез ишкимлегеңне. Гадилектә галилек, сокланнарсың күпләрне, язганында галимлек. Шишәннәрнең сүзе чыга синең утлы йөрәктән, синең тормыш бик яшьтән хак сөйләргә өйрәткән. Шуңа күрә халкым өчен һәрвакыт җан атасың. Мәңге тыңгы белеп торган ватан пәрвәр татарсың. Карасында кайнар чишмә, сиңа бу бәятәнгәл, синең йөрәк кайнарлыгын бүлсәң күпләргә әгәр, яшәрер иде бар дөнья, нурга төрнер иде, күңелләрнең сайравыннан җырга күмелер иде. Ә син һаман чишмә кебек челтәр агасың, замана көен җырлыйсың, авышларың тукталмасын. Моңа ясы күптәннәнсен, җырчы шагыйрь тумыштан, шуңа да синең ахыңнан иркенә сулышлар. Достык илчеседәй булып йөрисең һәр тарафта, синең әйткән һәр бер сүзең тылсымдан уртагыта. Һәр язганың мәгънәгә бай, хисләрен тура ташып, ташны тишеп үскән гөлдәй, син бит яшәүгә гашыйк. Әгәр җиңне сагынасың, уеңдагы туган як, төшләреңә бик яшкәреп уйландыра торган як. Битараф түгел күңелең, йөрәгең мең яралы, әче дуска ничә итеп табасың син дәваны. Дусларның җылы карашы, сөйгән яр елмаюы, балаларның куанышы тормышын нурландырды, дип әйтәсең каләмдәр. Әйе, син бик тә хаклы. Шигъриятта исең бар, тагын бер Баттал артты. Салих Баттал, Абдулла Баттал, батырлык өлгесидер. Син дә дускай шулар кебек дөреслекле изисеңдер. Утларга кирделәр алар, тәмугытын кичтеләр, кичләр тәмугытын. Авыр чаклар килсә әгәр, син дә аларга тотын. Бирешмичә, җиңелмичә, мәңгелеккә күчтеләр. Дөньяны моторлап яши Батталлар өчен кешеләр. Кояшлы күңелең белән сөендереп халыкны. Һаман шулай балкып яшә. Өләш ул байлыкны. Син барына ышаныч бар. Син безгә ныклы терәк. Әгәр Ижау төбәгендә син дә бик тә кирәк. Һәм тагын бер шигырь. Җитәрме? Рәхмәт. Менә соңгы соравымны бирәсем килә. Документалистик әдәбиятның киләчәген ничек күз аллыйсыз, Шәйхи Нурабый? Киләчәге менән һәр хәлдә матур булыр дидем, чөнки бу өлкәдә әле ул яңадан әйләнеп кайтачаклар батырлык темасына. Чөнки ул әле ул теге безнең интернет ашларына түгел, менә кешенең кулына тотып китаплар укып килә башлаячак дип уйлыйм мин һәр хәлдә. Әле китап уку үзе бер дава, күңелгә дава ул үзенә күрә. Чөнки аның ниндидер бер тылсымлык ни бар. Аннан күчә күңелгә акыл күчә, аннан ниндидер шундый яктылык күчә. Экраннардан безгә күчәргә мөмкин башка төрле. Бу моннан күчә безнең күңелләр яктылык. Шуңа күрә инде батырлык темасы мәңгелек дип уйлыйм мин һәр хәлдә. Кеше яшәгәндә батырлыклар туа торачак һәр хәлдә. Ләкин батырлыкны, шул батырлыкны күрә белү өчен безнең менә әдипләребез дә кирәк, язучыларыбыз да кирәк. Менә сезнең кебек менә бу тормышта матурлык торучылар да бик тә кирәк. Чөнки сездән башка яшәп булмый. Безнең матбугаттан, интернеттан шулай инде менә шушы
Татар информнан башка яшәп булмый, үзебезнең яктыртып тора инде, тат медиадан башка безне күрә. Аның һәр кайсының үз урыны бар, үз роле бар инде. Менә тагын әйтәсем килә инде. Шушы бу батырлык темасы инде ул әйткәнчә мәңгелек тема. Дөнья җир шары яшәгәндә бу тема яшәячәк дип уйлыйм хәлдә. Аллаһ Тәгалә безгә инде барыгы яшәргә насыйп итсен, бер-безгә исән саман дип дәшәргә һәм рәхмәт дип дәшәргә безгә барыбызга. Чөнки рәхмәттән башка яшәп булмый. Ничек ике рәхмәт әйтәм мин? Бер рәхмәт ятим була, ике рәхмәт берсен ялдап тора. Парлап торга яшәгәндә матуррак яшәү. Матуррак, күңеллерәк. Мин телим парлап яшәүләрен кешеләрнең иҗатта да, тормышта да гомумән парлы булуларын телим. Аларның күңелләрендә ялгызлык булмасын беркайчан да. Алар инде үзенә күрә бер тылсым көче, менә бу парлы булу. Кеше ялгыз яшәсә парлысын үзенең күңеленә рухи парын табырга мөмкин. Шул матбугат аша, шул телевидение аша, шул китаплар аша. Аның өчен барбер ярдәмче ул. Рухи ярдәмче аны менә. Шуңа күрә әйтәсем килә инде. Яшәсен матурлык һәм батырлык. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.